Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбер темалар турында. Йоршолда мастеровые Рус драма театры бинасы түзелеше тәмамланып килә. Шоллар яңа бинада театр сезонының беренче пьесасын кайчан карый алачак. Шишмә халыклар дуслыгы йортында эшләрнең кызган чагы бина реставрациядан соң кайчан ачылачак. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шоллыда әлеге көн уңаеннан күп еллар бергә яшәгән һәм шәһәр үсешенә үз эшләрен керткән парларны бүләкләделәр. Йоршолда мастеровые Рус драма театры бинасы төзелеше тәмамланып килә. Хезмәткәрләр яңа бинага август ахырына кадәр күчәр дип планлаштырыла. Алар хәзер үк шоуларга һәм шәһәр кунакларына күрсәтеләчәк пьесаларны билгели. Бу хакта алар шәһәр мэры Наил Мәгъдиевка сөйләделәр. Ул төзелеш мәйданчыгында булды. Мастеровые Рус драма театры хезмәткәрләрнең кәефләре күтәренке, алар күченүгә әзерләнә. 20 августта иске бинада соңгы спектакль күрсәтелер дип көтелә. Аннары алар яңа бинада эшли башлаячак. Театр сезон бик бай булачак дип ышандыра алар. 6 премьера көтелә. Хотим открыть приблизительная дата. Мы ее немножко сдвинули. Теперь это 10 сентября. Спектакль «Обыкновенное чудо». Но могу раскрыть секрет, что второй спектакль, премьера назначена на 11 ноября, это «Убийство в Восточном экспрессе» Агаты Кристи. Хайыр, яңа сезонда 6 премьера бердән-бер яңалык түгел. Ну, концепция такая, что родители вместе с малышами будут приходить и создавать какие-то такие театральные представления, соответственно, их возрасту. Яңартылган бинада 2 зал бар, зур һәм кече заллар. Бу параллель рәвештә берничә спектакль күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. А купол уже собран у нас, покрашен. Мы сегодня вечером уже его начинаем разбирать, опускаемся ниже. Вот если внимательно посмотрите, видите, наверху покрашено. То есть вот мы красим и опускаемся, и вот так отделкой опускаемся. Төзүчеләр бинаның ичке бизәкләү эшләрен башкаралар, фасад эшләре дәвам итә. Мастеровыйның иске бинасына килгәндә, аның буенча әле ахыргы карар юк. Здание мастеровые, оно останется в сфере культуры. Вот это точно. У нас не хватает учреждений культуры, мы, безусловно, этим дорожим. Здание в хорошем состоянии. Бу минага Курчак театры да гыйкыла, шулай ук Шоллыда яшь тамашачы театры ачарга телиләр. Иске бина буенча ахыргы карар соңрак кабул ителәчәк. Яңа бинада мастеровый спектакльләрнең шоулар инде спектакль аенда ук күрәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Йоршоллыда яңа биналар гына төзелеп калмыйча, искеләрен дә ныклап төзекләндерәләр. Шулай итеп, реставрация эшләрен Шишмә халыклар дуслыгы йортында көтеп алды. Ул да җәйнең соңгы аенда ачылыр дип планлаштырыла. Шәһәр башлыгы җитәкчелегендәге делегация яңартылган бинаны бәяләде. Тулырак калдагы материалда. Здесь будут по бокам шторы у нас, они будут открываться, закрываться автоматически. Аклар залы. Анда Шишмә халыклар дуслыгы йорты артистлары чыгыш ясый алачак. Ул Идел буе халыкларынан алып Шоллыга өчен экзотик булган 2 дистәдән артык җәмгыятьне берләштерә. Бу бинада һәркем үз почмагын тапкан. Әлеге бинага 34 яшь һәм ул капиталь ремонтны күптәннән көтте. Фойе было темное, а здесь сейчас как прям сцена, светло. Зрительный зал тоже красивый. Барлык төзелеш эшләре тәмамланган, стеналар җылтылган, инженерлык коммуникацияләре, электрика, вентиляция, җылылык челтәрләре яңартылган, түшәмнән идәнгә кадәр барысы да үзгәргән. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та яңарышлардан канәгать калды, бары тик эмблеманы һәм исемне зурайтуны сорады. В Доме дружбы народов города Набережные Челны у нас в прошлом году начался капитальный ремонт в конце года. И, конечно, вот сейчас уже, в этом году мы уже на стадии завершения капитального ремонта. И мы ждем последние штрихи для открытия национальных общин, для наших горожан. Территорияны төзекләндерәсе генә калды, бина август азагында ачылыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Юллар яктырак булачак. Йоршоллыда шәһәр проспектларында яктырткычларны алыштыру башланды. Иске лампалар светодиодлыга алмашылачак. Отылган тендер буенча ремонт эшләрен автомобиль юллары предприятиесе башкарачак. Тулырак калдагы минутларда. Старый светильник. Называется ЖКУ 400. Эшләр Сөембикә проспекты буйлап бара. Яңа яктырткычны урнаштыру 15 минуттан да артык вакытны алмый дип сөйли Александр Мулин. Төнлә проспектта бик якты һәм куркынычсыз булачак.
преимущество большое. Во-первых, ремонта не требует, замена ламп не требует. Ну и экономия, экономичная почти в 2 раза. Эшләр бу атнада башланды. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев ремонтны муниципаль бюджет хисабына башкарырга дигән карар кабул итте дип сөйләде Марат Анисимов. Преследуются 2 цели. Это первое, это более насыщенное освещение на проспектах города. То есть хотел бы что пояснить. Во дворах мы сейчас как видим, да, у нас меняется освещение. То есть старые светильники уходят, так скажем, уже в лету, а на их заменяют новые светодиодные светильники. Яктырткычларны алыштыру эшләре тәүлек әйләнәсе алып барылачак дип аңлатты юл оешмасы директоры. Эшләр ел ахырына кадәр төгәлләнергә тиеш. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне 8 июльдә изге князь Петр һәм аның хатыны Февронияны искә алу көненә багышланган бәйрәм билгеләп үтелә. Бу пар гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык символы булып тора. Россиядә бәйрәм 2008 елдан билгеләп үтелә. Чаллыда әлеге көн уңаеннан күп еллар бергә яшәгән һәм шәһәр үсешенә үз өлешләрен керткән парларны бүләкләделәр. Мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән Илгиз Тимершаих улы һәм Сония Малик кызы Закировлар гаиләсе бүләкләнде. Илгиз Тимершаих улы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, популяр татар композиторы, баянчы, 300-дән артык җыр авторы. Сония Маликовна талантлы педагог, мәгариф тармагы ветераны, 40 елга якын Мулла Нурвахитов исемендәге 2-нче гимназиядә укытучы булып эшли. Түземлек, сабырлык инде монда кирәк. Шуннан да бер-береңә вакытында юл куя белергә кирәк. Шул мәхәббәтне саклап торадыр дим. Аннар инде мәхәббәт бер-береңә карата мәхәббәт суынмаска тиеш, ул хөрмәткә улгайган көндә хөрмәткә әйләнергә тиеш мәхәббәт. Бер-береңне ихтирам итәргә кирәк. Бәйрәмгә чакырылган кунаклар төрле өлкә хезмәткәрләре. Алар арасында сәламәтлек, мәгариф, төзелеш өлкәләрендә эшләүчеләр бар. Аларны шәһәр мэры Наил Мәгъдиев котлады. Всех с наступающим праздником, Днем любви, семьи, верности, взаимоуважения. Всем вам, дорогие друзья, я желаю всего самого доброго. Пусть мир, согласие и любовь окружают вас, ваши семьи. Пусть хранит вас Всевышний. Гаилә парлары өчен шәһәрнең иҗат коллективлары концерт программасы тәкъдим итте. Бөтен Россия гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан 5 Чаллы гаиләсе дәүләт бүләге мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә лаек булды. Әлеге бәйрәм шулай ук яшь парлар арасында да популяр. 8 июльдә 35 пар гаилә корды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях.